Түбән Камада озық түлік бәйләрінің кискен артуы күзәтелә. Холык ит продукциясы, көнбагыш майы, йомырка уртача 10-15%-га кыйммәтләнде дип зарлана. Сатучылар моны нәрсә белән аңлата? Хәбәрчебез әлеге сорауга җавап эзләде. Нурания Хафизова озық-түлік продукциясын сата. Хатын-кыз әйтүенчә, бәяләр яңа ел бәйрәмнәреннән соң арта. Халык арасында иң популяр булган товар йомырка элек 65 сум торса, хәзер 85 тирәсе. Көнбагыш майы, майонез, колбаса хаклары да өскә үрмәли. Сатучылар моны НДС артуы белән аңлата. Әкрен артып килә бәяләр. 10% аны НДС арттыралар инде. Бәйләр уртача 10-15%-ка арткан. Бу Түбән Камаларда зур ризасызлык тудыра. Күбесе яраткан товарларыннан баш тартырга мәҗбүр. Кесәгә шактый нык суга ди җирле халык. Суга инде, пенсионерларга тем более суга. Бәйләр артуына аеручылы яшьтәге Түбән Камалар зарлана. Алар кибеткә килү белән ышызракны сайлый һәм менә шундый сары төстәге кагаз белән күрсәтелгән товарларны аларга тырыша. Түбән Кама сәүдә һәм куллану хезмәтләре күрсәтү бүлегендә хәбәр иткәнчә, кибетләрдә даими рәвештә рейдлар үткәрелә. Бәяләр мониторингы нәтиҗәсендә рөхсәт ителгән норманың артуы күзәтелми. Шулай да азык-төлеккә бәяләр күтәрелү мәсьәләсе контрольдә тотыла. Альбина Вәлиева, Булат Әбделманов, яңалыклар.